Мин атлагам ул атлай, мин уйлаганды урлай. Арттан килеп ябешкән шул кешеләр кем икән? Куяндыкы бәләкәй, терпенеке сәпсим юк. Аттыкы кеше кулы зурлык. Нимә ул? Койрык. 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 Сыккан тышка, караңгы халкын кышта, бармак колактар ката, калтырата-та-та. Аю күрһәң урманда, байрамдан һуң диванда, тракторда ултырганда, калтырата-та-та. Калтырата-та-та мине. Калтырата-та-та. Калтырата-та-та мине. Бәләкәй, ул бер көн генә яшәй. Ул почти һинең бисә, ул да һинән кан исә. Койрык. Койрык. Калтырата-та-та. Калтырата-та-та мине 220.